Әнкарада 13 сәгать. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 1 июль сишәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц яшьлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яршиннәре белән 3 тапкыр www.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот из радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруларыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм ияршин аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Камау астындагы төбәктә утны туктату чакырулары яңадан көчәйгән вакытта гражданлык саклану агентлыгының белдерүенә караганда Израиль көчләре Газзада тагын 51 фәлестинлене үтергән. Израиль премьер-министры Беньямин Нетаньяхуның 7 июль көнне Ак йортта АКШ илбашы Дональд Трамп белән очрашуы көтелә. Вашингтон исә Израильгә $510 миллион күләмендәге сугыш кирәк-яраклары комплекты сатуны раслады. Израиль армиясе вәкаләтләре Газзада гуманитар ярдәм алырга җыелган халыкка артиллерия уты ачуын таныды. Гарец газета хәбәренә караганда, хәтта халык куркыныч тудырмаган очракларда да һөҗүм башкарылган. Бу танулар ачлыктан интеккән кешеләр ярдәм пунктларына якынлашканда, аларга ут ачу турында боерык бирелүе турында хәрбиләр һәм офицерларның аңлатулары дөнья күргәннән соң булды. АКШ илбашы Дональд Трамп сугышта җимерелгән Сүрияне кабат глобаль икътисадка кертү максаты белән бу илгә карата кертелгән чикләүләрне рәсми рәвештә бетерде. Трамп дүшәмбе көнне имзалаган карарнамә белән 2004 елдан бирле гамәлдә булган һәм Сүрия үзәк банкында кертеп берничә оешманы максат итеп алган милли гадәттән тыш хәлне бетерде. Бу вакыйга белән бер вакытта Израиль Сүриядә хәрби һәм граждан тәмәкләргә һөҗүмен дәвам итә. Сүрия һәм Ливан белән мөнәсәбәтләрне җайга салырга әзер булуында җиткерде. Миллиардер Илон Маск АКШ илбашы Дональд Трампның чыгым планына тәнкыйтьләрен арттырып, акылга сыймаслык чыгымнар Американы бурычка батырачак дип кисәтте. Маск X платформасында уртаклашкан язмасында АКШны бер партиялы ил, Симез Дуңгыз партиясе дип атады һәм чыннан да халыкны кайгырта торган яңа сәяси партия төзергә чакырды. Маскның бу сүзләре федераль бурыч чиген $5 триллион арттыруны күздә тоткан канун проектына реакция рәвешендә әйтелде. Ул бу проект ике партияның да финанс җаваплылыктан ничек ераклашуын күрсәтә дип белдерде. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Төркия 2026 елга НАТО лидерлар саммитын Әнкарада үткәрергә әзерләнә. Илбашы Рәҗәп Тайып Эрдоган бу саммитның бик мөһим карарларга юл ачачагын белдерде. Моңарчы Гаагада узган НАТО саммитында чыгыш ясаган Эрдоган NATOның террорчылыкка каршы көрәштәге төп роленә басым ясады. Иттифактагы бердәмлекне сакларга өндәде һәм саклану чыгымнарын милли тулаем табышының 5%-на кадәр җиткерүне тәкъдим итте. Төркия шулай ук Украина белән Русия арасындагы сугышта дипломатик роль уйнауны да дәвам итә. Дүшәмбе төнендә Керкүк һава майданының хәрби бүлегенә 2 Катюша ракетасы килеп төшкән, нәтиҗәдә 2 милли хезмәткәр яраланган. Рәсми затлар 3-нче ракетаның Трак кварталга килеп төшүен, нәтиҗәдә матди зыян булуын, ләкин яралану булмавын белдерә. Һөҗүм ясалган төбәк Гыйрак армиясе һәм федераль полиция файдалана торган хәрби корылмалар урын алган җир булып тора. Гыйрак рәсми хәбәр агентлыгы иминлек чыганагына нигезләнеп биргән хәбәрендә бер ракета һава базасының 1 һәм 2 юл очыш полосалары арасындагы урынга килеп төште дип хәбәр итә. Тагын бер ракета Әл-Уруба мәхәлләсендәге бер йортка килеп төшеп, бинага зыян китергән, әмма үлем китем булмаган. 4-нче ракетаның шартламауы хәбәр ителә. Керкүк халыкара һава мәйданы һөҗүмнән соң һава хәрәкәтендә җитешсезлекләр һәм корылмаларда зыян булмавын раслый. Һөҗүм өчен җаваплылыкны бер генә төркем дә әлегә үз өстенә алмаган. Гыйрак соңгы елларда төбәктәге кешеләр арасында озак вакыт дәвам иткән киеренкелек кысаларында шүйтүче кораллы төркемнәргә бәйле буларак ракета һәм пилотсыз очу аппаратлары һөҗүмнәренә дучар була.
Берничә көн элек кенә Иран белән Израиль арасында 12 көн дәвам иткән каршылык тәмамланып күп тә үтмичә, билгесез пилотсыз очу аппаратлары Багдад һәм Көньяк Иракта урнашкан 2 Гыйрак хәрби базасында радар системаларын тәмик итеп алды. Гыйрак хөкүмәте соңгы һөҗүм тулкыны белән бәйле тикшерү башлатуын белдерде, әмма әлегә җаваплылар турында белдерү ясамады. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Татарстан хәбәрләре. Үзбекстан белән Татарстанны электән килгән тарихи, мәдәни һәм икътисади элемтәләр бәйли. Бу хакта Республика парламенты башлыгы Татарстан Халыклары Ассамблеясе рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Казан дәүләт медицина университеты һәм Ташкент медицина академиясе уртак белем бирү проектының беренче халыкара чыгарылышы студентларына дипломнар тапшыру тантанасында белдерде. Безнең арадагы нык дуслыкның ышанычлы таянычы Татарстандагы бердәм үзбәкләр җәмгыяте. Бездә 40 меңгә якын үзбәк яши һәм эшли. Алар республиканың күп милләтле гаиләсенең аерылгысыз өлеше булып тора. Татарстанда барлыгы 175 милләт һәм халык вәкиле дус һәм тату булып яши. Аларның һәрберсе үз традицияларын, телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклый, диде Дәүләт Советы рәисе. Мөхәммәтшин ассызыклаганча, республикалар арасында товар әйләнеше ел сайын арта. Әйтик, узган елда ул 376 миллион АКШ доллары тәшкил иткән. Парламент җитәкчесе билгеләп үткәнчә, Үзбәкстанның Казандагы генерал консуллыгы һәм Татарстан Халыклары Ассамблеясына кергән Үзбәк милли мәдәни автономиясе актив эшчәнлек алып бара. Үзбәкстанда чит илләрдә урнашкан иң зур татарлар диаспорасы яши, 320 меңнән артык кеше. Шулай ук Татарстан вәкиллеге эшли. Ватандашларыбыз Үзбәкстанның мәдәнияты, иҗтимагый фикре, милли мәгарифе һәм сәнгать үсешенә әһәмиятле йогынты ясый. Бүгенге көндә алар икътисадны үстерүгә, ике яклы мөнәсәбәтләрне ныгытуга үз өлешен кертә, диде ул. Татарстан белән Үзбәкстан арасында парламент ара мөнәсәбәтләр ныгый дип истәде шулай ук Мөхәммәтшин. Моннан тыш, аның сүзләренчә, фәнни мәгариф даирәсендә конструктив хезмәттәшлек һәм тәҗрибә уртаклашу процессы җайга салынган. Хезмәт базарында акрынаю билгеләре күзәтелүгә дә карамастан, Казанда теркәлгән эшсезлек дәрәҗәсе түбән булып кала. Әйтик, 2024 елның июнендә шәһәрдә рәсми рәвештә 1400-гә якын эшсез теркәлгән. Быелның июнендә исә 1100-гә якын эшсез исәпләнә. Теркәлгән эшсезлекнең гомуми дәрәҗәсе шәһәрдәге эшче кешеләр санының беренче яртыеллык имгаклары буенча ул 661 мең кешегә җиткән, нибары 0,17% тәшкил итә. Шул вакытта икътисадта 647 мең кеше хезмәт куя. Казан 2024 елда торак төзелеше буенча Россиянең топ 15 шәһәре исемлегенә керде. РИА Новости 2024 елда торак төзелеше күләме буенча Россия шәһәрләре рейтингын бастырды. Казан бер кешегә 1070 квадрат метр торак тапшыруны тәэмин итеп 14нче урынны алды. Шәһәрдә файдалануга тапшырылган торакның гомуми күләме 1417 квадрат метр тәшкил иткән. Бу алдагы ел белән чагыштырганда 6,16%-ка күбрәк. Алтын минбәр Казан халыкара кинофестивале тарихында беренче мәртәбә Россия Ислам дөньясы программасында Татарстан фильмы тәкъдим итә. Россия Ислам дөньясы программасында режиссер Александр Долматовның 44-нең май аенда фильмы кинофестиваленең күрсәтеләчәк. Фильм язучы Нурихан Фәттахның шул исемдәге повесты буенча төшерелде. Төп рольдә Тинчурин театры артисты Резида Сәлахова. Фильмны Татарстан мәдәният министрлыгы субсидиясе Татнефть компаниясе гранты хисабына төшерделәр. 44-нең май аенда фильмы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышлана.
Татарстанда гаилә атналыгы уза. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә багышланган атналыкта, ягъни 1-8 июль көннәрендә Татарстанда 600ләп чара узачак. Бергә озак еллар тату гомер кичергән бәхетле гаиләләргә кадер-хөрмәт күрсәтеләчәк. Шулай ук яңа гаилә құручы яшь парларны шушы көннәрдә сабыйлары туган гаиләләрне тәбрикләү чаралары Елмай паркында Шәҗәрә бәйрәме узачак. Гаилә атналыгында республика парк һәм скверларында иҗади коллективлар, гаиләләр катнашында урам концертлары, викторина, мастер-класс, фотокүргәзмәләр, спорт ярышлары оештырыла, интерактив мәйданчыклар эшләячәк. Мастер-классларда балалар әти-әниләре белән бер-берсенә бәйрәмгә бүләкләр әзерләячәкләр. Загс мәйданчыкларында яңа туган балаларга исем кушу, озак еллар бергә яшәгән юбиляр гаиләләрне котлау, медальләр тапшыру кебек чаралар үткәрелә. Шулай ук айрым бер гаиләләрдә чәй табыны артында да очрашулар көтелә. Тапшыруда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татар-Информ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Yüzümнең төп ватанының Анатолия булуын беләсезме? Тарихның иң борынгы җимешләреннән берсе ул yüзем. Төп ватаны исә Анатолия. Yüземне үстерү өчен иң ярашлы климат һәм җир туфрак шартларына ия булган Анадолуда якынча 6000 ел буе yüземчелек башкарыла. Анадолуда yüзем үстерү хәтләргә кадәр барып тоташа. Анкарада Анадолу цивилизацияләре музейында сакланучы хәтләрнең безнең эрә кадәр 3000 елларга караган саф алтыннан ясалган шарап чүлмәге һәм аяклы шарап бокалы Анадолуда табылган иң борынгы шарап савыты буларак беленә. Фарсы телендә yüzем мәгънәсенә туры килгән Энгүрү сүзе дә Анкара өчен кулланылган борынгы исемнәрдән берсе. Анкара һәм тирә-ягы тарих буе yüzем үстерелгән иң мөһим төбәкләрдән берсе булганы өчен Энгүрү исеме узак вакыт буе кулланылган. Төркиянең һәр төбәгендә бик күп yüzем төре үстерелсә дә, yüzемнең баш каласы дип әйтелә алынган шәһәр Эгей төбәгендә, Манисаның Ала шәһәр илчәсе районы. Ала шәһәрдә үстерелгән орлыксыз yüzем төре дөнья күләмендә таралган. Османлы дәүләтендә шаһзадәләр үскән шәһәр булган Манисада җитештерелгән шушы yüzем тәме, хуш исе, ароматы һәм составы төзелеше белән солтаннарга лаек дип бәяләнгән өчен Солтания исеме белән атала. Солтания yüzеме таза һәм кипкән килеш Авропа белән бергә 122 илгә экспортлана. Баш мие сәламәтлегеннән аш кайнату системасына, тире сәламәтлегеннән яман шешкә кадәр шактый өлкәдә файдалы булуы беленгән yüzемнең киптерелгәне дә сәламәтлеккә мөһим файда ясый. Киптерелгән yüzемнең эчендә булган бор минераллары баш мие функцияләрен арттырып, концентрацияны ныгыта, сөяк һәм нерв токымаларын ныгытучы, мускулларның эшләвенә булышлык итүче һәм йөрәк тибешен көйләүче магний минералы җәһәтеннән дә бик бай. Аеруча канның барлыкка килүе өчен бик әһәмиятле булган тимер минералына ия. Шулай ук эчендә булган калий нерв системасы һәм йөрәкнең яхшы эшләвенә ярдәм итә. Кыскасы, 4 фасылда да табып ашала алынган киптерелгән yüzемнең файдасын санап бетергесез. Буларны беләсезме?
Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا آنکارا، رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turquía. Esta es la voz de Türkiye. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Türkiye. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye Radyo'da. خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadguri Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici, Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye Ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatkanlar Türkiye Avazı Radyosu. Edo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Gider Radio Muryat Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Turkiye. Este Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Ovası Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Мақтарам таңышар, Түркия Овазы радиосыдағы татар түріндегі тауышылары шушының білән ақырына якынлашты. Біздің программа әр күн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГс эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey What East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.